Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Оренбург өлкәсе Трудовое авылына юллыйбыз. Бүген безнең кадерле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әнкәебез һәм әбекәебез Айыпова Физалия Нуртдин кызы үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип башлана әлеге кытлау хаты. Матур гомер бәйрәмегез белән ихластан кытлап, үзләренең җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы яраткан тормыш иптәшегез Муса, кызыгыз Маргарита, киявегез Мади, оныкларыгыз Амир, Айдар һәм Алим, кызыгыз Әлфия һәм оныгыгыз Софийка юллыйлар. 1957 елның 13 февралендә Оренбург өлкәсе Соль-Илецк шәһәрендә гомер кичерүче гади эшчеләр Каировлар гаиләсе бабабыз Нуртдин һәм әбиебез Равзаның беренче көтеп алынган кызлары булып, якты дөньяга әниебез туган. Бала чактан ук бик тынчан, тыйнак, акыллы бала булып, әти-әни һәм әби назына күмелеп үсә. Кечкенәдән үк рәсем ясарга ярата. Айрыша, аны бәләкәй чагыннан ук әбисе белән әнисе ыектан алып танылган Оренбург шәлләренә кадәр бәйләргә өйрәтәләр. Йомшак күңелле, бик игътибарлы булган бала табигать һәм хайваннар сөючән була. Ә инде әбиебезнең иң беренче ярдәмчесе булуы да аның таң калдыра. Үзеннән соң туган әнисе Рашид өчен ул чын апа буларак үсә. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, 1974 елда Оренбург шәһәренең авыл хуҗалыгы институтына, ветеринария факультетына укырга керә. Студент еллары сизелмичә мавыктыргыч килеш уза. Ә инде кулыннан дипломын алган яшь белгечне юллама буенча күрше Куйбышев өлкәсе Арзамасцевка авылына ветеринар буларак эшләргә җибәрәләр. Җиң сызганып эшкә алынган яшь һәм дәртле кызны бар хезмәттәшләре дә, җитәкчеләр дә яратып калалар. Нәкъ шул ук 1979 елны мин дә Куйбышев авыл хуҗалыгы институтының зоотехник факультетын тәмамладым, дип дәвам итә хатны тормыш иптәшегез Муса абый. Мине исә юллама буенча үземнең туган Куйбышев өлкәсендә урнашкан Андреевка авылының Буревестник колхозына зоотехник буларак җибәрделәр. Язмыш шулай язылгандыр. Эш буенча күрше колхозга килгәч мин беренче тапкыр булачак тормыш иптәшемне очраттым. Бер караштан ук гашыйк булдым дисәм ялгышмам. 15 чакрым гына аралаган авылларның юлын тигезләп битердем мин. Эш вакыты беткәнен көтеп, иж мотоциклында, канатларда очкандай үзенең кадерле Физалияне ашкындым. Әле һаманда кояш батып таң атканын каршылаганны, гел ниндидер кызык табып, чын мәхәббәттә янып аралашкан көннәрне хәтерлим мин. Сөйгән ярымны минем күп балалы гаиләдә үз кызлары сыман кабул иттеләр. Үземнән соң туган 6 сеңелем өчен ул өлкән апаларына әйләнде. 1980 елның сентябрь айында туебызны да уйнадык. Колхоздан яшь гаиләгә иркен фатир бирделәр һәм без Физалия ветеринар, ә мин ферма җитәкчесе буларак хезмәтебезне дәвам иттек. 1981 елда беренче көтеп алынган кызыбыз Маргаритабыз туды. Шатлыгыбыз күкләргә сыймады дияргә кирәк. Тырышлык куеп хуҗалык алып бардык, мал-туар, кош-корт тоттык. 1984 елны тормыш иптәшемнең туган ягы Оренбург өлкәсенә күчеп киттек. Ул чак авыру әни янында булуы бик мөһим иде безнең өчен. Әмма яшәгән җиребездәге авылдашларыбыз әле һаман да безне җылы сүз белән искә алып сәламнәр юллыйлар. Үз һөнәребез буенча инде бу төбәктә дә хезмәтебезне дәвам иттек. 1986 елның гыйнвар аенда икенче кызыбыз Әлфиябез туды. Физалия өйдә дә алтын куллы хуҗабикә, җанын өзеп бирергә хәзер торган тормыш иптәше булды. Ә намуслы хезмәте өчен күп тапкыр рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары белән бүләкләнде. Бүген инде Физалиян лаеклы ялда булса да аңа һаман киңәш сорап авылдашлар килә. Бу гомерне без лаеклы килеш яшәдек дисәк ялгышма. Ике кызыбыз да Оренбург педагогия институтының физика-математика факультетын тәмамладылар. Өлкән кызыбыз Маргарита тормыш иптәше Мади белән янәшә бездә Трудовое авылында яшәп, 3 оныгыбыз Амир, Айдар һәм Алимны тәрбияләп үстерделәр. Горурлыгыбыз булып, күптән түгел генә оныгыбыз Амир хәрби хезмәтен армия сафларында үтәп кайтты. Кызыбыз Маргарита Соль-Илецк шәһәрендә налоговый инспекциядә эшли. Әлфиябез дә шул ук тармакта хезмәт итә. Ул исә татлы алмабыз Софийкабызны безгә бүләк итте.
Үзебездән ераграк Оренбург шәһәрендә яшәсәләр дә, аныгыбыз 1нче сыйныфта укып, безне үзенең ирешкән биеклекләре белән шатландырып тора. Һәр ял көннәрен без шатланып көтеп алабыз, чөнки бу вакыт бар бала оныклар туган өйгә җыелышалар. Физалиянең пешергән тәмле ашлары, аеруча манты һәм борщ дигәннәре беркемнеке белән дә чагыштыргысыз тәмле була. Ә инде пешкән тәмле бәлеш һәм тортлары телеңне йотарлык. Матур картлыгыбызны Физалиям һаман хатирәләрне бергә бәйләгәндәй Оренбург шәлләре бәйләп, яшьлекне искә төшереп, әни-әбисенә рәхмәтле булып кичләрен үткәрә. Физалия, тормышта сынавлар безне күпләп әйдәп бардылар, ләкин бергә булганга барысында җиңә алып яшәдек. Син гомере буе алтыным минем таянышым, җан юлдашым булдың. Йомшак күңелең, аңлаучан йөрәгең, ягымлы йөзең һәр вакыт мине сокландырды. Алтыным, күз нурым, мин бәхетле ир һәм яраткан әти, сөекле бабай да иткәнең өчен рәхмәт укыйм. Ничә яшьләр генә тулса да, минем өчен һаман үзгәрми яшисең. Әле яңа гына күрешкән чактагыдай матур, җитез һәм төздәсең. Иң сөеклем, иң якыным, иң гүзәл кешем минем. Шөкер Алла килеп җитте гүзәл юбилей синең. Гомереңне бигрәк матур атлап килдең юлларын. Кулларымда булсын һәр чак синең җылы кулларың. Балаларга назлы әни, оныкларга әбекәй, минем өчен иң яраткан, иң дә син гүзәл көлкәй. Мәхәббәтем юбилейга терәм җылы бәйләмгә, шатланышып җыелыштык күркәм булган бәйрәмгә. Бар якыннар янәшәңдә, тагын ни кирәк булсын? Тантаналы кичәңдә ул өйдә дус, туган тулсын. Әниебез гаиләбезнең учагын дөрестән дә җылытып алырлык хатын һәм ана вазифаларын төгәл үтәп килде. Бүгенге көндә инде олыгаеп, һәммәбезнең дә үз гаиләләре булса да, без барыбер аның өчен һаман сабыйсымын. Кадерләнкәйбез, сиңа бүген аеруча олы мәдхия җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип ақталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә сорау: озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Әниебезнең юбилее, ул бит безнең фәрештә. Хәер-фатихасы аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле бер минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Әбием дип эндәшәләр сине сөеп оныклар. Алар да безгә кушылып бүген һәммәсе котлар. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүләккә. Үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле Физалия Нуртдиновна, баланыкларыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә чагыла. Тагын да бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җыр да сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Көнең бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да булык без бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңел
Күңелеңе шаттылык тулсын, бәхет тірілі якынлардан. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа абыр чақларда. Күңелеңе шаттылык тулсын, бәхет тірілі якынлардан. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа абыр чақларда. Sınalgan yüreğin gitsin güçlürek, Tırmış yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, Jırlıyım senin için, seni yaratıp. Күңелеңе şatlık dolsun, bәхет тірілі yakınlardan. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа абыр чақларда. Күңелеңе şatlık dolsun, bәхет тірілі yakınlardan. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа абыр чақларда. Туған күніңі бүгін түрлі бүләклер, Чыны көңілден чыққан матур тіләклер. Шатылық тақайғыда бұлық біз бірге, Айырмасын yazmış bizine ömürge. Күңелеңе şatlık dolsun, bәхет тірілі yakınlardan. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа ауыр чақларда. Күңелеңе şatlık dolsun, bәхет тірілі yakınlardan. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа ауыр чақларда. Күңелеңе şatlık dolsun, bәхет тірілі yakınlardan. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа абыр чақларда. Күңелеңе şatlık dolsun, bәхет тірілі yakınlardan. Чын дусларыңы тірек болсын, сиңа абыр чақларда. Күбәләкләп яуган аппак карлар килеп куна битем очларына. Күзләремдә ай һәм йолдыз нуры, бөтереләм хисләр кочагында. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән җиям дидең. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да.
etmem. Monday tatlı nazlı sözlerine bit min tik tauge tapkır işittim. Emme көрмейм яуған қарларны да, жетекləшіп барған парларны да. Сен бит миңа бүгін сүйем дейдің, қыш күнінде пішкен шием дейдің. Әмма көрмейм яуған қарларны да, жетекləшіп барған парларны да. Сен бит миңа бүгін сүйем дейдің, қыш күнінде пішкен шием дейдің. Бәләкләп яуған аппақ қарлар, иіліп қонса битім ұшларына. Ерінлерде татлы шиетәме, әрін кебек сенің құшағыңда. Әмма көрмейм яуған қарларны да, жетекләшіп барған парларны да. Сен бит миңа бүгін сүйем дейдің, қыш күнінде пішкен шием дейдің. Әмма көрмейм яуған қарларны да, жетекләшіп барған парларны да. Сен бит миңа бүгін сүйем дейдің, қыш күнінде пішкен шием дейдің. Сен бит миңа бүгін